Hayırlı kеш efirde yanılıklar stüdyoda мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Район қожалықлары техник культураларны уруға кірішті. Игеншілер қияшлы күннерден максимал файдаланып қалырға ашыға. Вакцина ясат һәм сәләмәтлеген үшін борчылма. Табиблар халыкны вакцинацияға үндей. Физкультурашылар көненең спортчылар ярышып үткәрде. Футбол һәм волейбол ярышларыннан безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Туган ел агрофирмасы 11 000 гектар мәйданда бөртекле культуралар үстерде. Шуның 5100 гектарында язгы бодай, 1800 гектарда арыш чәчелгән иде. Урып җыюга беренчеләрдән булып киришкән туган яклылар эшне 22 көн эчендә төгәлләп тә куйдылар. Туган ел агрофирмасыннан Лидия Шәймиева репортажы. 11 август көнне Туган як агрофирмасы механизаторлары рапс басуларына чыкты. Әлеге төр техник культура барлыгы 1480 гектар мәйданны бели. Шуның 1200 гектары Мөслим районында. Быел бөтен кешедә, бөтен жалларда басуларда интекте дым җитмәүдән. Бездә дым саклау технологиясе булса да барыбер яңгыр дым җитәрлек булмады. Шуңа күрә инде узган елдан уңышта почти 2 тапкырга әзрәк. Быел 15 центнер белән инде зерновойларны төгәлләдек. Икмәкнең җилемсәсе 28-32, дымлылыгы 11-13% тәшкил итә. Шоллы икмәге җәмгыяте элеваторына 7000 тоннадан артык 3нче класслы бодай, 3000 тоннадан артык 1нче класслы арыш тапшырганнар. Быелгы урып җыю кампаниясына 14 комбайн җәлеп ителгән. Техниканың 4-се лизингка алынган өр-яңа класс Туканы 580 комбайннары. Сыйфат мәсьәләсе башка елларга караганда артканнан арта бара. Чөнки басуда бүтән төрле игеннәрне тәрбияләүдә бөтен төр чараларда кулланабыз. Үз вакытында эшләнде бөтенесе. Басуларга җитәрлек сый да бирелде. 85 килограмм тәэсир итү кешеннән ашлама. Басуларда менә иң авырткан җир булды. Рапсны тәрбияләү. Быел рапска бүҗәкләр күп килде. Benim tümüşüm bilen şuşu milletemek oğlundan ömrümün 40 yılın şuşu basılığa bağışladım indi. Belki şaktan abilerim şuşu yerlikte hizmet ettiler. Şularga qaraptır indi. Şuşu yerde işlev hünerin söyleğenmindir. Belki şaktan Рапс кадерле һәм кыйммәтле культура. Авыл хуҗалыгында аны валюта дип йөртәләр. Комбайнчылар җир анабыз биргән, тир түгеп үстерелгән икмәкнең бөртегендә югалтмыйча җыеп алуны максат итеп эшлиләр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Намус агрофирмасының Шуганка, Боланлы, Михайловка, Ташлыяр, Атлас, Улы Чакмак, Салавыз, Мухан, Үрнәк авыллары басуларында барлыгы 13479 гектар җир мәйданы бар. Намус агрофирмасы быел 5000 гектарда көзге бодай, 1600 гектарда язгы бодай, 1301 гектарда арпа үстерде. Агрофирма бөртекле культуралар суктыруны төгәлләде. Бу атнада намуслылар көзге чәчүгә кереште. Шуганка авылы янындагы басуда бүген 2 чәчү комплексы эшли. Джон Дир тракторында Хориш фронты тагылма комплексы белән көзге бодайны җир куенына иңдерәләр. Көзге чәчү 2700 гектар мәйданда башкарылачак. Басуларда ескерту. Янитабыз көзге чәчүгә көннән керештек. Бердеске илите сатып чәчәбез. Ир егетләрнең булдыклары эшли намуста. МТЗ 1221 тракторын иярләүче звено җитәкчесе Озат Латыйпов Айсин тагылма агрегаты белән орлык һәм ашлама ташый. Бүтәнче сөйләшүне. Менә бу объективда нәүләрне. Мәдәп киләбез. Бездән тагып җатайны дигән. Силкага. Шундый вазбарны пока. Менәвир Камаев Амкадр тракторы белән орлыкны чәчү комплексына бушата. Чәчү 1 гектарга 100 килограмм исәбеннән катлаулы ашлама кертеп башкарыла. Мен акыткач, машина эшләдем инде. Анасын өйрәнешкәч, техника күчтем акча күп кирәк булгач. Анасын менә хәзер көзге чәчүдә инде. Ашлама белән семена заправляйтам чәчүләрне. Агрофирмада бөртеклеләрнең гектар биреме 15,7 центнер тәшкил иткән. Икмәкне 3нче класс белән турыдан-туры Актаныш элеваторына тапшырганнар. Көзге бодай 15 җиде белән төгәлләдек. Шулай ук арпаны да 15 күп белән. Һәм язгы бодайда ondan konuşmadı. 8 setinin teşkil etti. Yazgı buday 3. klasla topşırıldı var.
Намус агрофирмасында рапс уру бара. Әлеге культура быел 500 гектарда үстерелгән. Август ахырында механизаторлар шикәр чөгендерен алуга да киришәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Тагын бер илкүләм мөһим мәсьәлә – коронавируска каршы көрәш бара. COVID-19 авыруын бары вакцинация белән генә җиңеп була ди табиблар. Район хакимиятенә узган җыелышта да сүз шул хакта барды. Җыелышта район активы, мәгариф учрежденияләре җитәкчеләре, үзәк хастаханә табиблары катнашты. Җыелышны район башлыгы Рамил Муллин алып барды. Авыручылар саны кабат артмасын өчен күмәк иммунизация формалаштырырга кирәк. Моның өчен район халкының кимендә 60% көзгә кадәр коронавируска каршы прививка ясатырга тиеш. Бүгенге көндә Мөслим районында 15392 взрослое население бар. Шуның 9235-не вакцинация ясарга кирәк, бу 60%. Бүгенге көндә 66030 вакцина кайткан, шуның 5838 ясалган. Бу 62,5% от плана и 95,7% от полученной вакцины. Вакцинация ясатырга кирәк дип таптым инде. Бик озак инде монда бит антипропаганда да бар да инде. Куркыттылар да инде һәр яклап, ләкин менә барыбер да ширләүчеләр зря күп. Мөслимдә дә, булай илебездә дә зря күп инде ширләүчеләр. Шуның өчен үземнең эш балам, эшесе эш җирдә торалар. Аларның янына да бара алмыйча үзгәләреп ятканчы нәрсә мәйдан куркырга. Теге надоел куркырга. Вакцинацияга мин уңай карыйм, үзем вакцинация ясаттым. Хәзер вакытта халык бик аңлап, вакцинацияга еш килә башладылар. Вакцинациянең мөһимлеген аңлый башлады халык чын-чынлап. Район башлыгы үз чыгышында медицина хезмәткәрләрен тәнкыйть утына тотты. Вакцинациялау кирәк дип кенә берәр дә шәп булмый, конкрет чаралар куллану зарур. Участок табибларына беркетелгән фельдшерлар вакцинацияләүгә җаваплы карамый. Район башлыгы халык белән аралашу җитми диде. Максат бер. Дәүләт тарафыннан куелган бурычны безгә үтәргә. Ул әйткәнчә вакцинация. Һәм монда һәрбер кешенең үзенең тиешле һәм эшлекле вазифасы булырга тиеш. Bu авыруны кичергән кеше, авырган кеше үзе генә белә. Әгәр мин мәсәлән кабаттан икенче кабат шушы авыру белән авырыйм икән, исән калыймы шикләнеп карыйм бер. Шуның өчен вакцинация ясатуны кирәк дип таптым. Мин үзем 20 елның октябрь аенда авырдым. Амбулаторно гына алдым лечениене. Но бу авыруның әле үзенә күрә җиңелчә формасы булса да бик авыр кичердем. Шуңа күрә минем инде бик күп икеләнүләр аркылы үттем. Үзенә күрә инде бу вакциналар белән таныштым. Һәм менә шушы авыруны кичергәннән соң кабаттан мин бу кичерешләрне уже кичерәсем килми. Бөтен дөнья күләмендә әлеге авыруга каршы көрәшнең бердән-бер юлы вакцинация дип аңлатканда, без моңа ышанып, тыныч күңел белән бу вакцинаны кадатырга тиешбез. Быел күпме райондашыбызны югалттык. Әгәр дә без сансызланып йөрибез икән, тагын күпмесен югалтырга мөмкинбез. Шуңа күрә тыныч күңел белән безнең булдырган мөмкинлекләрдән файдаланырга кирәк. Шунысы бар, кайбер авыл җирлекләрендә прививкаланырга теләмәүчеләрнең санын да белмиләр. Булай да санаулы гына булган авыл халкы белән индивидуаль эшләү мөһимлегенә басым ясалды. Конкрет саннар юк икән, димәк эштә оештырылмаган. Прививканың сәламәтлегебез өчен ни дәрәҗәдә мөһим булуын аңлату өчен авырып карау кирәктер бәлки. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Август ахырында кибетләрдә ыгы-зыгы башлана. Балалары мәктәптә укучы, әтиәниләр базар кибет юлларын таптый башлый. Һәр кем баласын башкалардан ким-хур итмәслек итеп киендерергә тырыша. Уку әсбапларында алырга кирәк акча гына җитсен. Баланы мәктәпкә әзерләү күпмегә төшә. Журналистлар мәктәп кирәк-яракларына бәяләрне өйрәнде. Мәктәпкә ничек әзерләнәбез? Август ахырында кибетләрдә ыгы-зыгы башлана. Баласы 1нче сыйныфка баручы әтиәниләр базар кибет юлын таптый башлый. Ике онығыбыз укый. Мәктәп формаларын елда яңартабыз инде. Физкультура дәресенә керә торган, спорт киемнәрен, аяк киемнәре алырга туры килә. Әйе, 300 дип әйтмим. Киемнәрне, балаларның киемнәре бигрәк кыйммәт. Хәзерге әтиәниләргә балаларын мәктәпкә әзерләү бик җиңелдән димәс идем. Безнең мәктәпкә әйберләр әни алды. Әйбәт, Мөслимдә әйбәт әйберләр, киемнәр дә матур. Ручкалар,
Карандашлар да әйбәт. Миңа хәзер укырга әйбәт кенә калды. Мин 5нче класска күчәм. 2нче атнага әни белән бөтен кирәк әйберләрне сатып алачакбыз. Миңа ошаган рюкзак примерно 2000, а аяк кием тоже примерно 2000. Райондагы кибетләрдә малайлар өчен комплект жилет, шалбар, пиджак белән 1800 сумга чыга. Кызларга сарафан якынча 1950 сум тора. Итек, жилетларның һәркайсы 1350 сумнан башлана. Блузкаларны 600 сумга да алырга була. Спорт костюмына бәя төрле кибетләрдә төрлечә. Гади генә мәктәп рюкзакларын 500 сумга да табарга була. Август айында инде безнең самый формалар, кешеләрнең формага килү вакыты башланачыры. Һәр мәктәп үзенең формасын кабул итте бит инде. Лицейныкы бер төрле, гимназия, тукайларныкы һәрберсенеке үзенчәлекле. Һәм инде һәрберсенә шартына туры китереп без формаларны алып кайтабыз. Әтиәннәр килә. Ой башында инде бик йөрмәсәләр дә, ой азагында күбәяләр инде. Мәктәпкә көне килеп терәлгәндә генә әзерләнүче әтиәниләр дә бар. Шулай да мәктәпкә кирәкле әйберләрне алу һәм формаларны сайлау өчен җәйнең икенче яртысы кулай. Бу вакытта форма һәм башка товарларны сайлап алу мөмкинлеге дә күбрәк була. Сатып алучыларны җәлеп итү максатында кибетләр төрле акцияларда игълан итә. Иң мөһиме белем бәйрәмендә бер генә баланың да күңеле китек булмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Варвара Сарсазова Крешуран авылы кызы. 8нче сыйныфтан соң Ростов-на-Дону өлкәсенең Шахты шәһәренә чыгып китә ул. Варвара ханым анда озак еллар төзелештә эшли. Туган ягын сагынганда кулына шигешен яки бәйләм ала торган була. Кул эшләренә мәхәббәт бүген дә күңелендә яши Варвара ханымның. Варвара Сарсазованы өлкән буын оста төзүче буларак кына түгел, кул эшләре остасы буларак та белә. Оста келәмче диләр аны. Күз явын алырлык бизәкләр төшереп чигелгән келәмнәре яшәгән фатирының идән диварларын бизи. Башта онна кәтүктән шелтәрләр бәйләдек. Элек авыл өендә шелтәр юк бит инде. Кул белән бәйләп элдек шелтәрләрне. Аннан бияләр, носкилар, шуның эшләр бәйләдем, шиктем. Варвара абага 82 яшьне биреп тә булмый. Һаман да яшь кызларга хас җитезлек бар үзендә. Гомер буе тормышны яратып, кул эшләнмәләре белән юанып яши ул. Без 6 бала әни бер үзе әти сугыштан кайтмаган, 6 баланы тәрбияләде, 6 бала үстек. Өйрәтүче булмады, үземнән үзем өйрәнеп эшләдем инде. Үрнәкләрен элек Азат хатын кайта торган бит журнал. Шуны айта торган шигү үрнәкләре. Шулардан алып ясый торган инде. Варвара апа Крешин кызы үз милләте белән горурланып, бүген дә үз динен саклап гомер кичерә. Авыр хезмәттә чыныккан райондашыбызның күңеле дә шул бизәкләр кебек матур һәм яшәле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Спорт яңалыклары. 14 август физкультурачылар көне. Спорт сөюче райондашларыбыз бәйрәмне зурлап билгеләп үтте. Бу көнне яшьлек спорт комплексында дуслар истәлегенә футбол турниры үтте. Анда күрше районнардан да спортчылар катнашты. Футболчылар җанатарларга матур уен күрсәттеләр. Турнирда Мөслимнең Мирас 1 командасы җиңүче булды. Икенче урында Мирас 2 командасы. Мөслимнең җыелма командасы 3нче урынны яулады. Иң яхшы уенчылар да билгеләнде. Шамил Минхаҗевка иң яхшы сакчы, Нәргиз Хәсәншинга иң яхшы капкачы, Ранис Ибраһимовка иң яхшы һөҗүмче исеме бирелде. Бүгенге көндә районыбызда яшьләргә яшәргә түгел, барып халыкка спорт белән шөгыльләнү мөмкинлекләре бар. Бу мөмкинлекләрне без генә кулламыйбыз. Шушы мөмкинлекләре яшьләр үзләрендә инициатив күрсәтеп кулланалар. Ягъни, мәсәлән, бүген менә алар зур футбол турниры оештыралар. Анда кунак килгән командалар да бар, Мөслим командалары бар. Бәйрәм бик әйбәт бара. Егетләрне бүләкләгәннән соң уенны иратлар дәвам итте. Килгән кунаклар Сорман, Ознакай районнарының футбол сөючеләре дә бик яхшы уйнадылар. Без бу футболны 16нчы ел үткәрәбез. Дуслар белән җыелып, дуслар истәлегенә. Һәр елны чит районнардан киләләр. Быел безнең барлыгы 6 команда җыелды. Сорман, Ознакай командалары килде, калганнар Мөслим командалары. Калган елларны Әгерҗедән даже килгән командалар бар. Әлмәт, Ознакай, читтән килүчеләр күп. Безнең призовой фонд шул 150 меңләп җыела инде дуслардан. Без һәр ел киләбез бу турнирга. Малайлар оештыра. Әйбәт турнир. Без үзебез Ознакайдан. Үзем тренер булып эшлим, балалар белән эшлим. Улы егетләр белән эшлим. Менә монда берничә малайлар бар инде. В основном яшьләр. Мөслим районына үзем беренче тапкыр гына түгел, инде берничә кат килгәнем бар. Монда үзебезнең Сорман районындагы команда белән бик күп кенә җиңүләр яуладык. Футбол уйнарга яратабыз. Мин үзем беренче тапкыр үземне сынап карап алдым. Шул
Футбол белән күптән шөгыльләнәсезме? Юк, болай үзебез өчен генә инде мин любитель дип әйтәс кирәк шуны. Сез менә бу уенга катнашам дип килдегезме, әллә җиңәм дип килдегезме? Җиңәбез дип килдек. Иратлар арасында оештырылган футбол ярышларында Мөслимнең танкистлар командасына тиңнәр булмады. Икенче урында ут күршеләребез Сорман командасы, Мөслим командасы 3нче урында калды. Уен нәтиҗәләре нигезендә аерым номинациялар буенча да бүләкләнүчеләр булды. Җиңүче командаларга һәм спортчыларга оештыручыларның мактау грамоталары, медальләр, күчмә кубок, акчалата һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә булган тагын бер бәйге – пляж волейболы. Әлеге спорт төрен мөслимлеләр үз итә. Пляж волейболы буенча ярышлар 3нче ел рәттән Рус Шуган авыл җирлегендә оештырыла. Быел ярышларда мөслим һәм Рус Шуган авыл җирлекләрендә яшәүче яшьләр катнашты. Бәйге физкультурачылар көненә туры килде. Чара бүләкләү тантанасы белән башланды. Пляж волейболында 12 команда көч сынашты. Мөслим кызлары бер туган Сония Касымова белән Миләүшә Мадиярова яхшы уен күрсәтте. Сониягә 13 яшь, спортның әлеге төре белән ул 6 яшьтән шөгыльләнә. Мин волейбол белән шөгыльләнә башладым 5нче класста. Шулай ук пляжный волейболны да шул 5нче класста уйный башладым. Мин нык яратам волейбол уйнарга, команда уйныйм. Бебе топкачта, ирем дә уйный, апаем да уйный. Мине апам әнияти волейболга кертте инде. Мин анда ул вакытта әле аңлап аңа йөрмәгәнем, алай нык йөрисе килмичә генә йөрдем. Уже где-то 4нче классларда мин уже әйбәтләп шөгыльләнә башладым. Миңа волейбол нык ошый. И үскәчрәктә волейболны ташламыйча йөрергә кирәк инде. Волейболда баскетбол, бейсбол, теннис һәм гандбол элементлары бар диләр. Спортның бу төрен үз итүчеләр ел сайын арта. Вот каждый год мы проводим вот здесь, в этом месте, пляжный волейбол, село Русский Шуган. Собираются ребята, девушки и проводим эти игры. Не зря же наши олимпийцы, волейболисты стали серебряными призерами Олимпиады в Токио. Это одна из спортивных игр, которая называется волейбол. И вот волейбол у нас в Шугане очень развит. И мы представляем сегодня такой праздник ребятам. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә кызлар арасында беренче урынны Мөслимнең яшьлек командасы яулады. Икенче урында Рус Шуган, өченче урында спорт мәктәбе командасы. Егетләр арасында барлык призлы урыннарны Рус Шуган авыл җирлеге командалары яулады. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, Милрим Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Бездән аерылмагыз. Так, дедушка пишет, что пора картошку ехать выкапывать. Так что на этих выходных нас ждет загородное приключение. Ну или как там у вас? Ферма-пати, йоу! Не хочу. Папа, какая картошка? Выборы же выходные. Депутатов в Госдуму надо выбирать. Кто, если не мы? Это наш гражданский долг. Сынок, не переживай. В этом году голосовать можно 3 дня. Поэтому мы все успеем. И картошку выкопаем, и депутатов выберем, и шашлыков нажарим. С 17 по 19 сентября голосуй на выборах в Государственную Думу Российской Федерации. Сколько в день мы совершаем шагов? Мы постоянно в движении. Куда-то идем, бежим, торопимся. А иногда достаточно сделать всего один шаг. Шаг навстречу будущему.
Сделайте его. Приходите на выборы. Мы тщательно следим за состоянием автомобиля. Более 80 раз в год мы заправляем машину. В среднем 4 раза в год мы меняем масло. 1 раз в год мы обязательно проводим технический осмотр. Но не находим время посетить врача. Инфаркт можно предупредить. Пройдите диспансеризацию по полису обязательного медицинского страхования. Как мне узнать, какие кандидаты участвуют в выборах и где я смогу проголосовать? Любой гражданин России может с помощью цифровых сервисов ЦИК России узнать все о выборах депутатов Государственной Думы. Для этого нужно зайти на сайт ЦИК России в раздел «Цифровые сервисы». Здесь вы можете получить много полезной информации, где находится ваш избирательный участок и включены ли вы в список избирателей, какие кандидаты выдвинуты по вашему избирательному округу. Выбираем вместе. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Будет ли организовано видеонаблюдение на избирательных участках? Конечно. Более 100 тысяч камер будут работать по всей стране все 3 дня голосования и контролировать места выдачи бюллетеней, ящики для голосования, место подсчета голосов. А ночью — сохранность бюллетеней. Доступ к трансляции обеспечивается кандидатам, представителям партий, наблюдателям. Запись сохраняется. При необходимости ее пересмотрят для прояснения спорной ситуации. Выбираем вместе. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе яңа бәйге игълан итә. Татар телендәге элмә такталардагы хаталар күңелегезгә тияме? Ана телебез өчен борчыласызмы? Хаталарны бергәләп төзәтик. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроль электрон хезмәте аша юллагыз. Иң күп фотоматериал җибәргән 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Бәйге быелның 1 февраленнән башланып 1 сентябрьдә төгәлләнәчәк. 0+. Габдулла Тукай 1886 елның 14 апрелендә яңа стиль буенча 26 апрельдә Казан губернасының Кушлагуч авылында мулла гаиләсендә туа. Ул 5 айлык чакта әтисе Мөхәммәд Гариф хәзрәт нибары 4 яшендә булганда әнисе Биби Мәмдүдә дөнья куялар. Башта аны бик азга гына әнисе буенча бабасы Зиннатулла сыйындыра. Аннары ул оныгын бер ямщикка тапшырып Казанга озата. Анда малайны яңа бистәдә яшәгән Мөхәммәд Вәли тәрбиягә ала. Тик анда кечкенә апуш 2 ел чамасы гына яшәп кала. Аны тәрбиягә алучылар бер юлы авырый башлыйлар һәм ятимне Зиннатулла бабасына кайтарырга булалар. 1892-95 елларда Габдулла Кырлайда Сәгъди агай гаиләсендә яши. Авыл мәдрәсәсенә сабакка йөри. Күп еллар узганнан соң ул Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урыным дип искә ала. 1895 елда әтисе ягыннан апасы Газизә һәм җизнәсе Галиәскәр Госмановлар Габдулланы үз яннарына Җаек, Уральск шәһәренә алдыралар. Анда булачак шагыйрь Мутыйгия мәдрәсәсендә укый. Рус классына йөри. Аның катнашында Әл-Гаср әл-Җадид кулъязма журналы чыгарыла. Анда ул үзенең беренче шигырьләрен һәм мәкаләләрен, Крылов мәсьәләләренең һәм башка авторлар әсәрләренең үзе башкарган тәрҗемәләрен урнаштыра. Җаектагы мәдәни тормыш Тукайның иҗади язмышында хәлиткеч роль уйный. 1905 елгы революция дулкыны белән зур әдәбиятка килеп кереп, әлеге шәһәрдә ул җәмәгать эшлеклесе, журналист, тәрҗемәче һәм шагыйрь буларак формалаша. Мәгърифәтчелек рухындагы тәүге татар басмалары, Фикер, Уклар, Әл-Гаср әл-Җадид газета журналлары белән хезмәттәшлек итә. Программачыл эчтәлекле мәкаләләре, күп санлы шигырьләре белән чыгыш ясый. Тукайның беренче әсәрләрендә үк милләт язмышы мәсьәләсе чагылыш таба. Татар җәмгыятен
мәгариф һәм мәдәният нигезендә үстерү кирәклеге турындагы фикере милли идеология буларак яңгырый. Шагыйрь иҗатының башлангыч чорында ук сәнгатьле сүзнең әһәмиятенә зур игътибар бирелә. Мәсәлән, 1905 елда язылган хәзерге хәлемезгә даир шигырендә нәфис сүзнең көче милләтне дәваларга, аны түбәнсетүләрдән һәм һәлакәттән саклап калырга, игелек һәм явызлык, хакыйкать һәм ялган арасындагы шикне билгеләргә, бәхетле юлга чыгарырга сәләтле язучылар ислам терәге дип икрар ителә. Тукайның әлеге чордагы сатирик иҗаты наданлыкка каршы юнәлтелә. Бер кадәр вакыттан соң шагыйрьнең шигырьләрендә аның гражданлык һәм сәяси позициясе демократик үзгәртеп корулар тарафдары буларак ныграк ачыла бара. Ул заяга уздырылган гомергә карата мөнәсәбәтен булдыксыз сәясәтчеләрне, сәүдәгәрләрне, руханиларны кискен тәнкыйтьләү аша белдерә. Тукай халкының фаҗигале язмышы турында уйлана. Татарның бүгенгесе һәм киләчәге аның бердәмлегенә һәм активлыгына бәйле дип фикер йөртә. Тукай дин, гыйбадәт, Худайга мәхәббәт темаларына зур игътибар бирә. Аның иҗатында гыйбадәт Худайга ялвару гына түгел, кешенең ичке дөньясын чагылдырган серлелек, аның күңеле үз-үзе белән аңлашуы буларак та күзаллана. 1907 елда Тукай Мутигыя мәдрәсәсеннән чыга. Бу вакытта аның популярлыгы арта, әсәрләренең стиле һәм теле камилләшә. Яңа формалар һәм алымнар эзләп, ул рус һәм көнбатыш Европа әдәбиятына мөрәҗәгать итә. Пушкин, Лермонтов, Байрон, Гёте, Шиллер шигырьләрен тәрҗемә кыла. Халык сөйләме, фольклор традицияләре белән җитди кызыксына башлый. Аның шигъриятының халык иҗаты белән якынаюы әсәрләренең телендә чагыла. Аларда гарәп, фарсы һәм төрек алынмалары азая бара. Рухи азатлыкка мәдхия җырлап һәм социаль проблемаларга юнәлеш тотып, Тукай үз язмышының халык милләт язмышыннан аерылгысызлыгын тирән тоя. 1907 елның көзендә Казанга килә. Казанны ул милли мәдәният һәм тарих бишеге дип атый. Анда Тукай Әл-Ислах газетасы тирәсендә тупланган яшьләр белән якыная. Гамәлдә әлеге басманың нәшире һәм мөхәррире язучы Фатих Әмирхан була. 1908-9 елларда Галиаскар Камал белән берлектә Яшен сатирик журналын чыгара. 1910 елдан Ялт журналында эшли. Чынлыкта аны гомеренең ахырына кадәр җитәкли. Ачлыкта һәм хәерчелектә узган балачак чорында Казан кунакханәләренең салкын номерларында үткәрелгән елларда шагыйрьнең сәламәтлеге какшый. Ул туберкулез белән авырый башлый. Дәвалануга өмет баглап, 1911-12 елларда ул берничә тапкыр Әстерхан, Уфа һәм Петербургка бара. Төньяк башкаладан шагыйрь Троицкига юл тота. Аннары Казак далаларында була, анда үз сәламәтлеген кымыз белән савыктырырга өметләнә. 1912 елның август башында Тукай Казанга кайта. Хәтта рәхимсез авыру да аны иҗаттан читләштерә алмый. Бөек татар шагыйре 1913 елның 2 апрелендә яңа стиль буенча 15 апрельдә вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Тукай иҗаты төрки телле әдәбиятлар үсешенә көчле һәм әтрафлы йогынты ясый. Казак, үзбәк, таҗик, Азәрбайҗан, кыргыз, төркмән һәм чуваш әдәбиятлары классиклары Тукайны үз остазлары дип саныйлар. Шагыйрь образы әдәбиятта, музыкада, сынлы сәнгатьтә чагылыш тапты. Аның шигырьләре һәм поэмалары мотивлары буенча күп санлы яңа сәнгать әсәрләре иҗат